Selam dostlar. Bugün 26 aprel Tatar halkı için şın мәгънәсендә зур бәйрәм. Büyük şairimiz Габдулла Тукайның туган көне, милләтебезнең туган теле көне ул. 1000 еллык тарихлы татар шигъриятенә Тукай 20нче йөз башында өйрмәдә килеп керә һәм тиз арада тирән эштәлекле, ачык фикерле шигырьләре белән үз тавышы, үз фәлсәфәсе, үз әһәңе булган күренекле шагыйрьләр рәтенә баса. Халык шагыйре дигән büyük isimгә лайык була. Шагыйрь генә түгел билгеле, язучы-публицист, тәрҗемәче, фәлсәфәче, җәмәгать эшлеклесе дә ул. Татар халкы һәм милли мәдәниятебезнең рухи яңарыш кичерүе аның исеме белән бәйле. Габдулла Тукай турында язылган әсәрләр дә, аның тормышы һәм иҗатын өйрәнгән хезмәтләр дә гаять күп. Тик халкыбыз шагыйре турында бездә сез белмәгән кызыклы мәгълүмат бар. Сөйликме? Тукайның шәҗәрәсе әлегә тулысынча төзелеп бетмәгән икән. Шагыйрьнең нәселен, ата-бабаларын өйрәнүчеләр күп булган билгеле, әмма төрле авырлыклар сәбәпле бу эштә ачыкланмаган ак таплар калган әле. Мисал өчен, Тукай фамилиямы, әллә тәхәллүсме? Галимнәр арасында төрле версияләр бар. Имеш шагыйрьнең туган ягы Кушлавычта Тукый дигән тау бар. Габдулла шуны үзенә тәхәллүс итеп алган диләр. Тагын бер версия, бер ерак бабасы Туктаргали исемле булган, 6нчы буын бабасы Туктулы имеш. Әлеге мәсьәләне өйрәнүдә бар авырлык ул чорда метрика кенәгәләренең тиешенчә алып барылмавында. Казанда берничә ел дәвамында Болгар номерларында яшәгән, туктаусыз газет-журналларда басылган шагыйрь бай булганмы? Галим Зөфәр Рәмиев сүзләренә караганда, кызганыч бай булмаган ул. Әмма акчасын кысып тота җыеп бара белмәгән дигән фаразлар да бар икән. Шулай да Тукай үлеме алдыннан нәширләрдән алырга тиешле 500 сум акчасына ятим татар баласын стипендия түләп укытырга кушып калдыра. Тукайның бердән-бер мәхәббәте дип Зәйтүнә Мәүлүдованы атыйлар. Шагыйрь күңелендә яшерен сөю хисләре уяткан кызга мәхәббәте турында ачыктан-ачык әйтергә батырчылык итми. Төрле чыганаклардан билгеле булганча, Тукайның бер күзенә ак төшкән була. Дусты Фатих Әмирханга бу турыда шагыйрь печать проклятия дип, кызлар тышкы матурлыкка игътибар итә шул дип күзенә күрсәткән була. Шуңа да Тукай үзен кирәкле дәрәҗәдә матур түгеллеген әйтеп, шул ук вакытта авыруы барлыгын да белеп, гаилә кору турында уйламаган дигән фикер яши. 1910 елда Тукай Ташаяк ярминкәсендә була. Анда карусель дә әйләнә. Туйганчы бала чакта эләкмәгәннең үчен алдым дип бу турыда дусларына сөйли. Сөй гомерне, сөй халыкны, сөй халыкның дөньясын шигыре күп еллар буе Тукайныкы буларак билгеле булды. Әмма бу шигъри юлларның авторы Тукайның якын дусты шагыйрь Сәгыйть Сүнчәләй икәнлеге филология фәннәре докторы Зөфәр әфәнде Рәмиев тарафыннан инде исбатланган. Тукай 1913 елның 2 апрелендә кичке 8дә вафат булса, инде 9:10 бу хәбәр бөтен шәһәр буйлап тарала. Шул ук төндә бу кайгылы хәбәр телеграф баганалары ярдәмендә төрле шәһәрләргә һәм Россиянең төрле төбәкләренә җиткерелә. Хәсән Туфан үз хатирәләрендә Сабан туйга әзерләнә торган авылында гармуннарның һәм җырларның кинәт тынуын искә төшерә. Кечкенә егетләр дә беренче язгы үләнгә ятып, җирне кочаклап, үкереп елады дип яза Хәсән Туфан. 1914 елда Габдулла Тукай исемле сабын сатыла башлый. Бер сабынны 10 тиеннән алып булган. Хәтта Тукай кәнфитләрен җитештерүчеләр дә була. Дуслар, бүген 26 апрель Габдулла Тукай тууына 136 ел тулган көн. Күренекле әдәбият галиме, язучы Гали Рәхим 20нче гасыр башында ул Тукайга төгәл бәясен биреп язган. Халык үзенең җырчысын аралап алды. Ул һаман да безнең беренче халык шагыйребез булып калыр. Бәйрәм белән дуслар.